Әйдәгез бер тест үткәреп алабыз. Әфлисон, лимон яисә кыяр кисәген кабыгыз. Аңкауда әшетү яисә авырту сиздегезме? Хәзер көзгө алып, авырткан урынны яхшылабрак карагыз. Авыз эченең лайлалы тышчасында барлыкка килгән җәрәхәтне стоматит дип атыйлар. Стоматит чыкса, хәтта ризык кабып булмас дәрәҗәгә җитәсең, чөнки сызлавы бик көчле. Кайбер кешеләрнең хәтта тән температурасы да күтәрелергә мөмкин. Менә бу макетларга күз салдык. Сәламәт булганда, авыз эченең лайлалы тышчасы менә шундый алсу төстә, тип-тигез шома була. Инде инфекциялар аркасында барлыкка килгән ялкынсу нәтиҗәсендә авыз эченең лайлалы тышчасында менә шундый җәрәхәтләр, хәтта җәрәхәт дип әйтү дөрес тә булмас, менә шундый бетчәгә охшаган ак әйберләр чыга башлый. Алар аңкауның өстендә, астында, телдә һәм гомумән авыз эченең бөтен җирендә дә чыгарга мөмкин. Авыз эченең лайлалы тышчасында барлыкка килгән ялкынсыну беренче чиратта иммунитет системасының какшау билгесе. Әгәр стоматит бер атна эчендә төзәлмәсә, димәк табибка мөрәҗәгать итеп, иммунитетны тикшертергә кирәк. Кайбер очракларда стоматит ялгыш тешләгәнгә дә, яисә теш протезлары куйдырганга да барлыкка килә. Хроник синусит, ангина белән еш авыручылар да стоматит белән азаплана. Иң төп кагыйдә чисталык. Иртән һәм кичен тешләрне чистартырга кирәклеген сез инде бала чактан яхшы беләсез. Шулай ук һәр ашаган сайын авыз эчен чайкатып туру кирәклеген дә онытмагыз. Каты щеткалар тешне агарта дигән стереотипны башыгыздан гомумән сызып ташлагыз. Тешләрне бары тик йомшак щетка белән генә чистартыгыз. Стоматит булганда әфлисон, лимон, ананас кебек әче ризыкларны ашамагыз. Шулай ук бу исемлеккә сагыз да керә. Табиблар ашаганнан соң сагыз чәйнәргә ярый дип әйтсәләр дә, стоматит булган очракларда бу эштән бераз тыелып торырга туры киләчәк, чөнки сагыз аңкауны тагын да җәрәхәтләргә мөмкин. Стоматитны вакытында күреп, сизеп алсаң, тиз арада дәвалап була. Монда безгә антисептиклар ярдәмгә килә. Антисептиклар белән авызны ешрак чайкатсак, алар микробларны үтерергә ярдәм итәчәк. Шулай ук даруханәләрдә төрледән-төрле гельләр дә сатыла. Әгәр авыз эчендәге ялкынсыну, авырту бер атнада төзәлми икән, туры юл табибка. Бетәр әле дип, стоматит белән шаяртмагыз. Чөнки бер карашка зарарсыз кебек тоелган бу авыру яман шиш башлангычы булырга мөмкин. Үзегезне саклагыз һәм сәламәт булыгыз.